Алексеевск районының Олы Тигенәле ауылында яңа мәктәп һәм балалар бакчасы ачылды. Икесе дә бер бинада урнашкан. Мәгариф учреждениеларын ачуда Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов катнашты. Шулай ук авылда тагын бер истәлекле вакыйга булды. Мәктәп диварына каһарман шагыйрьләр Муса Җәлил, Абдулла Баттал хөрмәтенә мемориаль такта куелды. Тантаналарга кадәр Марат Әхмәтов җирле туган якны өйрәнү музеен карады. Тарихи фактлар, документлар, фоторәсемнәр. Алексеевск районында туып үскән шагыйрь Салик Баттал кабат каһарман Муса Җәлил янәшәсендә. Икесе дә әсирлектә фашистларга каршы яшерен көрәш алып барган, әсирлектә җәзалап үтерелгән. Хәзер туган авылы Олы Тигенәле авылының туган якны өйрәнү музее Салик Баттал исемен йөртә. Җиңүнең 75 еллыгы елында аның шулай каһарман абыйсы Абдулла Баттал исеме яңа мәктәпкә бирелде. Мемориаль тактаны ачу тантанасы яңа мәктәп һәм бакча ачуга туры килде. Тантанада Республика Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов, шулай ук Абдулла Батталның туганы да катнашты. Әтиләр исән булсалар иде, алар моны күрсәләр иде, бик шатланыр иделәр. Барсы да инде. Әтиләр бик көткәндә шул моментна качан Салих абыйның исеме тырзылачак дип, саф исеме. Абдулла Батталның инде сүз дә юк. Алар бит озак вакыт финансчылар булып саналганнар. Мәктәп төзелешенә республика бюджетыннан 120 миллион сум бүлеп бирелгән. Уку йорты 80 укучыга исәпләнгән. Кунакларга уңайлы җиһазландырылган сыйныфларны, шулай ук заманча җиһазландырылган ашханәне, зур спорт залын күрсәттеләр. Көрәш киләмендә мәктәп һәм район горурлыгы, халыкара турнирларда югары казанышлар һәм җиңүләргә эрешкән спортчы тренер аерым билгеләп үтелде. Чемпионнар кичкенәдән тырышып осталыкларын чарлаган. Алар хәзерге укучыларга үрнәк. Иркен бинада бер төп астында мәктәп кенә түгел, балалар бакчасы да урнашты. Кунаклар балаларга яңа ел бүләкләре тапшырды. Яңа агытлар залында туган телләрне өйрәнүнең мөһимлеге турында сөйләшү булды. Республикабыз яши, авылларыбызның киләчәге бар. Менә әлеге кебек мондый мәхәббәт, матур мәктәп булгач инде әле татар телебезнең дә киләчәге булыр. Оныта күрмәгез телегезне. Менә биредә өлкән буын апалар бар, күбрәк. Сез инде оныкларыгыз белән татар телендә сөйләшергә теләсәгез, алар сезгә русча әйткәндә дә сез татарча җавап бирсәгез, бәлки әле телебезнең язмышы гомерлерәк булыр. Ихлас күңелдән котлыйм менә бу матур бина белән һәм һичшиксез ышанам, биредә әйбәт тәрбия, эчтәлекле белем бирелер дип һәм республикабызның шул исәптән менә Тигәнәле авылының киләчәгенә бу бина үзенең коллективы белән игелекле хезмәт итәр дип котлыйм үзегезне. Безнең районда 5 мәктәптә белем тулысынча татар телендә бирелә. Без бу мәктәпне нәкъ менә татар телен өйрәнү буенча методик үзәк итәргә телибез. Биредәге методик тәҗрибә башка мәктәпләргә дә таратылачак. Тиздән авыл мәдәният йортында капиталь ремонтлауга керешәчәкләр. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Ринат Сахибгареев, Татарстан яңалыклары, Алексеевск районы.